Сәлмісіз турыдан туры эфирда Татарстан хабарлары, студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. КамАЗ мастер командасы Дакардан 16-шы жеңу белән қойты. Легендар команданы Ниязрахман да қаршы алды. Зор чемпионатқа әзірлік ғинвар айынан ук башлана. Аппаратура жиябыз, конкурстан инде биреле. Бу атнада Казанда белгечләр, шараны оештыручылар нинди мәсьәләләр буенча фикер алышачак. Тулырак Руслан Хусейнов. Тагын фаҗига, истие пәлег булмаган егет үлә. Обратная тяга тут. Сюда тяга юк, а наоборот бу якка тяга. Ни өчен бөгелмәдә мондый фаҗигалар еш очрый, һәм моның өчен кем җавап тотачак? Филүзә Хамидуллина. Ой сайын алыргамы, фатир өчен түләргәме? Бюджеты 3026 сум. Татарстанлылар ана капиталын нәрсәгә сарыф итә һәм бу ел аның күләме нинди? Айгөл Бәдердинова репортажында. Атаклык КамАЗның оста командасы Чаллыга кайтып җитте. Бүген төнлә башта Мәскәүдә Нарбегеш аэропортында танылган узышчыларны каршы алдылар. Исезгә төшерәбез, Дакар раллиендә йөк машиналары арасында Эдуард Николаев финиш сызыгын беренче булып узды, икенчедә Дмитрий Сотников. Бу чалы егетләрнең 16-нчы тапкыр җиңүе. Хәбәрчеләребез җырлы, хисле, сагынулы очрашу турында. Россия башкаласы Перу чүлләре җиңүчеләрен салкын кыш белән каршы ала. Монда КамАЗ мастер командасына игътибар көчле җанатарлар, камералар, журналистлар үзебезнең Шәкчә һәм татар җырлары Шереметьево аэропортында яңгырый. КамАЗ мастер! Самолеттан төшкән Дакар геройларын халык алкышларга күмә. КамАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин бу безнең уртак җиңү дип. Мы все ждали очень этой минуты. Бу минутларны зур түземсезлек белән көттек. Башкарган эшләр хакында бер сүз белән генә әйтеп булмый, хисләр ташып тора. Мы всегда стремимся быть первыми. Без һәр вакытта беренче булырга омтылабыз. Бәхеткә без моңа ирешәбез дә. Техник спорт төрләрендә бу бик авыр, монда машиналар ясау, сыйфат өчен көрәш бара. Бу җиңү КамАЗның 50 еллыгына иң зур бүләк. Встречаем команду КамАЗ мастер! Бу Бигиш аэропорты ул да халык белән шыгрым тулы чемпионнарны республика шәһәр КамАЗ җитәкчеләре, тәбрикле спортчыларның җанатарлары һәм туганнары килгән. Очень сильно ждали, переживали. Гадәттәгечә бик борчылып күзәттек ярышларны. Сагынып көттек. Менә аныгым Элина да әтисен каршыларга килде. Эдуард Николаев 3 ел рәттән узышларда беренчелекне бирми. Дакарда барлыгы 5 тапкыр җиңгән. Һәр елны ярыш үзенчә авыр ди спортчы. Больше всего переживаешь, особенно в тот день. Машина кумга кереп батып, күп вакыт югалткан көн аеруча истә калды. Экипаж белән соңгы көчне җыеп казып чыгардык. Дакар ярышларында безнең команда инде 16-нчы тапкыр җиңүче Эдуард Николаев финишка беренче, Дмитрий Сотников экипажы икенче урында, Жерар Дерой финиш сызыгын 3-нче булып үтә. Перу чүлләре буйлап КамАЗлар 3000 чакрым юлдан соң 40 экипаждан өстен чыгып, яңа дөньядагы иң көчле командадан яклады. Ниязрахман, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Илшат Аипов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Казанда WorldSkills 2019-га әзерлек атналыгы башланды. Чарада 62 илдән 600 ләп кеше катнашыр дип көтелә. Аның барышында чемпионатка әзерлек мәсьәләләре күтәреләчәк. Ярышлар мәйданының техник төзелеше, бәйге биремнәрен әзерләү, партнерлык программасын тормышка ашыру һәм инфраструктура турында сөйләшергә җыйналар. Тулырак Руслан Хусейнов. Азат Садыков тырыша радиоаппаратура җыя максаты Казанда үтәчәк WorldSkills чемпионатында катнашу. Илк күләм чемпионатта үзен оста егет буларак күрсәткән инде. Монда без радиоэлектронный аппаратура җыябыз, конкурстан инде биреле. Азат сыналачак электроника компетенциясе чемпионаттагы 56 төрнең берсе генә ярышка биредә әзерләнү өчен көллиятның барлык мөмкинлекләре дә бар. Быел уку йортының материал техник базасы да яңартылачак. Аллага шөкер, материал базабыз да бик яхшы. И хәзер алар и чип компаниялар, дин микросхемалар, микроконтроллер, динсын программировать итеп, монтировать итеп беләләр. Дөнья чемпионаты башланырга әле 7 ай вакыт булса да, әзерлек бер генә минутка да тукталмый. Бу атна аеруча эшлекле очрашларга бай булачак. Казанга WorldSkills җитәкчелеге килде, алар ярышлар мәйданының әзерлеген карый, хезмәт күрсәтү шартларын тикшерә, бәйге биремнәрен әзерләй. Шулай кунаклар WorldSkills авылында булачак, соңгысы универсиада сүзен вакытлы чалыштырачак. Бу атна эчендә һәрбер илнең, һәрбер катнаша торган илнең вәкиле киләчәк һәм алар инде үзенең тора торган җирләрен күреп, билгеләп, беренчедән, икенчедән һәрберсен берәр мәктәпкә яки колледжга алып барып, шушы колледждагы
балалар инде аларның шефлары булачак. Дэвид Хой белдергәнчә, зур сәнгать оешмаларында белемле эшчеләргә кытлык бар. Шуңа да эшче һөнәрләрне популярлаштыру максатыннан World Skills чемпионаты оештырыла. Без яшьләргә һөнәри күнекмәләрне үзләштерү киләчәктә карьера үсешендә зур адым булуын расларга телибез. 24 гыйнварда дөнья чемпионаты калган көннәрне саный торган сәгать ачачаклар. Быелгы ярышларда 60 илдән 1600 кеше катнашырга тиеш. Руслан Хусейнов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Машинасыз да, акчасыз да калганнар 27 Татарстанлы ялганчылар капканына эләгә. Алар Транстехсервис автосалоны менеджерына мөрәҗәгать иткән була. Йөргән машиналарын тапшырып, акчага алыштырырга ниятлиләр, тик кырык калуларын соңра каңлыйлар. Хәзер алданучылар полициягә гариза язган. Зыян күләме 150 миллион сумга җитә дип бәялиләр. Ситуация у нас была такая, все было перед Новым годом, 24 декабря. Мен 24 декабрда монда менә йөргән автомобильләр бүлегенә 2 автомобилемне алып килдем. Subaru Forester белән Ford Kuga. Ачкычларын да, документларын да автосалон хезмәткәре Фәйзуллин Айратка тапшырдым. Ул миңа 2 документымны терким диде һәм 2 атнадан акчаны кайтарырга сөйләштек. Тик вәгъдә ителгән сүздә генә булып чыга. Нияз Тямаевның машиналарыннан да һәм алар өчен кайтарып алырга тиешле 1 миллион 800 мең сум акчасыннан да җилләр искән. Машинасын тапшырып калдырган менеджер суга төшкән кебек юк була. Начал пробивать номер телефона. Мин менеджерның телефон номерын белешергә тотындым. Транстехсервиска шалтыраттым. Быел бөтенләй эшкә чыкмады әле диделәр. Аның контакттагы битен эзләп интернетка кергән идем. Паспорт фотосы тора. Бу кеше ялганчы, мошенник дип язганнар анда. Полициягә гариза язарга бардым. Анда мин әлеге кеше капканына эләккән 19-нчы кеше булып чыктым. Без тагын бер зыян күрүче белән телефоннан аралаштык. Ул исемен әйтмәүне үтенде. Мин 4 машинамны шушы менеджерга илтеп тапшырдым. Гомуми бәясе 8 миллион ярым сумнан артык. Кредитларым бар. Аларны түләү өчен хәзер йортымны сатырга тиеш булам. Гаиләм белән урамда калабыз. Бу тузакка бүгенгә инде 27 кеше эләккән булып чыкты. Алар Эчке эшләр идарәсенә мөрәҗәгать итә. Монда мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше ачыла. Менеджерны эзлиләр. В настоящее время сумма причиненного им материального ущерба Бүгенге көндә зыян күләме тәгаенләштерелә. Автосалонның элеккеге хезмәткәреннән шикләнелә. Аның кая икәнлеге ачыклана. Бүген без ТТС компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Автомобильләрне алып сату базарында озак еллар хезмәт күрсәтүче Россиядәге зур оешмада ничек мондый хәл килеп чыга алган? Монда компаниянең бер гаебе дә юк дип белдерделәр. Янәсе ТТС исеме астында мошенниклар эш иткән. Люди, которые пострадали от этой нелегальной схемы, обращаются. Автомобильләрен бу зыян күрүчеләр компаниягә түгел, физик затка тапшырган. Безнең мәгълүматлар буенча компаниянең бер рәсми клиенты да бу тузакка эләкмәгән. Алданучылар ачыкланганча автомобильләрне алып сатучылар. Алар машинага 1-2 көн генә хуҗа була да сатып җибәрә. Машиналарны рәсми рәвештә сатып алучыларның хукуклары якланган. Аларга компания югалтулары булган чиракта судка мөрәҗәгать итмичә дә чыгымнарны каплаячак. Әгәр зыян күрүчеләр арасында компаниянең рәсми клиентлары юк диләр икән, нигә аларга финанс чыгымын капларга? Бу хәлдә ак таплар бар әле. Сорауларга җавапны тикшерүчеләр эзләячәк. Фәрүзә Мәҗитова, Салават Мөхәммәдуллин, Андрей Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Уллары үлә әтиләрен көч хәл белән алып калалар. Бөгелмәдә бер гаилә истиеп агулана. Бу фаҗига Татарстандагы күңелсез исемлеккә тагын бер кара тап булып өстәлде. Бүген килеп чыккан хәлнең нечкәлекләрен тикшерү комитеты өйрәнә башлады. Инде билгеле булганча, һәр фаҗиганың үз сәбәбе бар. Филүзә Хәмидуллина. Бүген тяга бар. Бүтән көннәрдә теге атналарда обратно бияққа ишыга иде җил. Фаҗига шушы йортта килеп чыга. Гөлия Абдулованың күршләре газ белән агулана. Алар монда 2007 елдан йорт төзелгәннән бирле яши. Вентиляция гел начар эшли ди ул. Аеруча җил чыккан көннәрдә нык сизелә икән. Газ исе чыккалы яе. Газ котел сүнә. Әйе. Хоть батареяда алыштырабыз часто. Фаҗига килеп чыккан көннән ниләр өйдә булмый. Кеше уллары юынырга керә. Олы уллары белән әтиләре башка бүлмәдә була. Беркем дә телефонга җавап бирмәгәч, ана кеше туганнарына шалтырата. Звонила мне, говорит, звоню домой. Бу вакытта онык үз бүлмәсендә булган. Грипп белән авырып, юрган белән ябынып яткан. Кызыбыз шалтыратты. Беркем дә телефонга җавап бирми дигәч, шунда киттек. Онык кичкә ишекне ачты да каршыда ук ауды. Обратная тяга тут. Суда тяга юк, а наоборот буякка тяга. Вот менә шундый хәл бездә. Әмма биредә яшәүчеләрдән бернинди гариза да алмадык диделәр безгә идарәче оешмада. Һава юлларын алар июньдә тикшерә. Следующая проверка была в январе 2019 года. Соңгы тапкыр быелның гыйнварында тикшерәләр, бөтен фатирларны карап чыгалар. Бу фатирда да бернинди хилафлыклар табылмый. Техник карау вакытында замечаниялар табылмаган. 1918 ел буена бу домнан безгә дымаходлар буенча жительләрнең обращениялары теркәлмәгән.
Әмма фажигадан соң бу фатирда кулдан ясалган вентилятор урнаштырылганы ачыклана, диләр торак инспекциясендә. Что является грубым нарушением. Кладовкада аларның вентилятор була, бу куркынычсызлык кагыйдәләрен боза. Аны кабызгач, һава ичке якка суыра башлый. Бу фаҗиганың сәбәбе булырга мөмкин. Хәзер тикшерү комитеты фаҗигага китергән сәбәпләрне ачыклый. Причины в настоящее время устанавливаются. Бу йортта төзелеш техник экспертизасы узарачак. Шулай газ идарәсе һәм идарәче оешмалар да тикшереләчәк. Бүген аларда тинтү үткәрәбез һәм документларын алабыз. Күрәсең, шын сәбәбен тикшерүчеләр генә әйтер, чөнки бу йортта яшәүчеләр вентиляция проблемалары даими бар дип белдерә. Тик торакчылар һәм газ хезмәтендәгеләр генә аларны тапмый. Очраклылыкмы, тикшереп бетермәүме, әмма бу бөгелмәдәге инде икенче фаҗига. Узган ел әтиле кызлы гаилә газдан үлгән иде. Хәзер районда эшче төркем булдырылган. Халык зарланган барлык йортларны кабат тикшереп чыгачаклар. Әгәр дә проблема бар икән, белгечләр аны яшереп калмаска, кат-кат хәбәр итәргә куша. Күбрәк кеше язган саен, күбрәк кешенең гомерен саклап калу ихтималы зур. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Халык контроле порталына килгән 40 меңгә якын мөрәҗәгать һаман хәл ителмәгән. Соңгы елларда татарстанлылар әйләнә-тирән тәртипкә китерү, юлларны ремонтлау, юл билгеләре куюны сорап яза. 7 ел эчендә 190 мең мөрәҗәгать кабул ителгән. Ни өчен һәр 5нче хат җавапсыз кала? Рания Абдрахманова ачыклады. Бу Татарстан урамы 45нче йорт янындагы баскыч. Һәр даим чистартып торсалар да, хәрәкәтләнергә катлаулы булган халык өлкәннәр, коляскалы әниләр янәшәдәге менә шушы сукмактан йөрергә мәҗбүр. Уңайлы мөхит программасы бу урамны әйләнеп узган, күрәсең. Баскычы бар, йөреп булмый икән. Здравствуйте, вам помочь? Ой, давайте. Если можно, я боюсь, там я не спущусь. Төшә башласаң, бокым чырай кирәк. Әйләнеп чырай кирәк газоннан. Җәй көне ярый, җәй көне аяк шумый. Коляска белән баскычтан бер кеше дә йөри алмый. Менә моннан мәҗбүри йөриләр инде, күтәреп йөриләр коляскаларын тегеннән күтәреп төшәләр. Инвалид коляскасында йөрүчеләр гомумән дә янәшәдәге йорт ишек алдыннан әйләнеп уза. Халык контроле порталына килгән мөрәҗәгатьләр арасында уңайлы мөхит иң мөһимнәрдән. Те дороги, которые мы отремонтированы ранее, Моңа кадәр юлларны төзекләндергәндә аларга уңайлы мөхит таләпләре куелмаган иде. Шуңа юл кырыендагы ташлар биек булып калды. Хәзер уңайлы мөхит инвалидлар гына түгел, коляскалы әниләр, өлкәннәр өчен дә ясала. Шуңа бу мәсьәлә иң катылулардан. Узган ел Казанда гына да халык контроле порталы аша 28 мең гариза килә. Бу былтыргыдан 7 меңгә күбрәк. Шул ук вакытта мөрәҗәгатьләрнең 76% хәл ителгән. Быел яңа 2 категория өстәлгән: бу дача мәсьәләләре һәм хезмәт хокукларын бозу. Шулай да республика халкын җирлекләрне тәртипкә салу, юл ремонтлау һәм билгеләр элү мәсьәләләре борчый. Иң активлар Әлмәт, Чаллы, Түбән Кама районнардан Нурлат. Күбрәк, конечно, без менә юллар буенча язалар, ул беренче урын бүген алына, аннары менә дворовые обустройства. Юллар әйбәтрәк эшләтәләр, Аллага шөкер, но аннары безнең икенче проблема чыга, нинди знаклар кирәк, светофорлар кирәк, лежачий полицейский. Бүген республикада халык контроле порталы аша килгән мөрәҗәгатьләрнең барлыгы 40 меңе хәл ителмәгән әле. Башкарма комитетлар моны финанслар җитмәү белән аңлата. Мәсьәләне хәл итү планга кертелгән булса да, нәкъ менә акча җитмәгәнгә тормышка ашырылмый кала. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Ой сайын алыргамы, фатир өчен түләргәме? 453,26 сум. Татарстанлылар ана капиталын нәрсәгә сарыф итә һәм бу ел аның күләме нинди? Айгөл Бәдердинова репортажында. Татарстанга туристлардан ишек җәлеп итәргә һәм яңадан кайтарырга. Тукмач слово знаю. Ич почмак. Белгечләрдән Фәрүзә Мәҗитова белеште. Яңа пенсия яшенә җитмичә үләләр. Республикада узган ел 2015 елдан беренче тапкыр үлем очраклары 1,7% арткан һәм үлгән ир-атларның 46%, ягъни яртысы 65 яшькә кадәр яшәми. Статистиканы бүген республика ЗАГС идарәсенең еллык коллегиясендә игълан иттеләр. Туу һәм үлүчеләр саны буенча җентекле анализ ясап, сәбәпләрен ачыклау кирәклегенә басым ясалды. Саннар асылында нәрсә ята? Гөлнар Сайфетдинова репортажы. Малайлар күбрәк туа, кызлар әз генә калыша. Узган ел республикада туу турында 46793 акт теркиләр. Саннар инде берничә ел кими. Однако следует отметить, что туучылар кими, әмма кими күрсәткече әзәя. Аналарның һәм балаларын социаль яклау буенча федераль һәм республика дәрәҗәсендә күрелгән өстәмә чараларның тәүге нәтиҗәсе дип әйтергә була моны.
Туучылар үлүчеләргә караганда күбрәк. Татарстан Идел буе федераль округында бу күрсәткечне саклап кала алган бердән-бер төбәк. Шул ук вакытта үлүчеләр саны арткан. При этом 46% умерших мужчин. Үлгән ир-атларның 46% 65 яшькә кадәр яшәми, ягъни яңа пенсия яшенә барып җитми. Работать над глубоким. Җентекле анализ ясарга кирәк. Әйтик, кайбышта туучылар кими, шул ук вакытта гаиләдә 3нче балалар саны арткан. Анализ ясамыйча тиешле карарлар кабул ителмәячәк. Моңа нинди чара этәргеч булган аңларга кирәк. Үлем очраклары буенча да шулай ук. Тагын бер борчый торган мәсьәлә гаилә кыйммәтләре. Никахлашырга ашыкмыйлар. Кызларның кияүгә чыгу вакыты 10 ел элек 25 яшь булса, хәзер 29-га күчте. Бала табу яше дә шул тирә. Гаиләләрнең 3тән 2-се бер бала белән чикләнә. 2018 елда 13 мең ярым пар таркалган һәм аларның 60% бергә 10 елдан ким яшәүчеләр. Хәзер кызларны ничек тәрбиялиләр? 2 дипломың бар. Эшләрсең дә ашарсың дип. Хатын кызга гаилә кирәк. Иратларны да аларны гаилә башлыгы итеп тәрбияләмиләр. Алар ничектер менә әниләр малайыма мөмкин сынук ди. Татарда андый сүз юк. Аерылышырга җыенганнар белән психологлар сөйләшә, курслар оештыралар. Татарстан гаиләсе нык гаилә комплекслы максатчан программасын булдыру турында сүз бара. В республике 181 семья с детьми. Республикада 181 инвалид бала атасыз гаиләдә тәрбияләнә. Аталары ташлаган, алимент та түләми. Баласына бурычлылар санын киметү буенча быел күп эш башкарылды. Әмма инвалид балалы гаиләләргә тагын да ныграк игътибар бирергә кирәк. ЗАГС органнары читтә калырга тиеш түгел. Узган ел гражданлык актларын теркәүнең бердәм дәүләт реестрын гамәлгә керттеләр. 1926 елдан башлап 5 миллион документ цифрлаштырылган. Быелга планда тагын 4 миллион акт. Гөлнас Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Ана капиталы ярдәмендә Татарстанда 207 меңнән артык гаилә үзенең торак шартларын яхшырткан. Узган елны программага кертелгән төзәтмәләр ярдәмендә 4 мең гаилә балалар бакчасы өчен 3 ел көтмичә сертификат белән түләгән. Дәүләт ярдәмен ай саен азазлап алып баручылар да бар. Быел ана капиталы ничә сум һәм яңа мөмкинлекләр хакында алдагы репортажда. Без бу фатирга 2015 елның декабрь аенда күчтек. Бик яхты. 7 ел кеше йортында яшәгән Мөхәммәдиевлар гаиләсе өчен бу 3 бүлмәле үз фатирлары оҗмахка тең. Ире бердән бер акча табучы, шуңа ипотека түләү беренче елларда авыр була. Әмма икенче кызлары Ясмина тугач проблема хәл ителә ана капиталы белән. 453 меңдә 26 сум. Әлеге документны узган ел банкка тапшыралар. Хәзер фатир өчен түләү бәясе бермә-бер азрак. Материнский капитал ярдәме белән безгә хәзер җиңел. Без түләгән булсак 23 мең, хәзер түлибез без 14 мең. Айына. Айына. Торак шартларын яхшырту ана капиталын куллануның иң популяр усулы. Татарстанда бу мөмкинлектән 90% гаилә файдаланган. Балалар бакчасы өчен дә сертификат белән түләргә мөмкин. Элекеге кебек 3 ел көтәсе дә түгел. Детский садикларга җибәргәндә лицензия и договор тоже. Бармы лицензиясы ул учебный заведение. Государственные лицензиялары бармы, юкмы? Мәсәлән, нянялар. Юк, алар не оплачивают. 2018-дән ана капиталын ай саенда алып була. 350 кеше гариза тапшырган инде. Айлык түләүләрне икенче балага яшь ярым тулганчы бирәләр. Узган ел гариза бирүчеләр 8490 сум алса, бу елдан 8896 сум. Айлык түләү керемнәре аз булганнарга гына каралган. Моның өчен гаиләнең еллык керемен 12гә бүлеп, кеше санына бүләргә кирәк. Килеп чыккан сумма 14034 сумнан артмаска тиеш. 2016 елдан ана капиталын мөмкинлеге чикле баланы социаль шартларга яраклаштыру өчен дә тотарга була. Төгәлрәге дәвалану өчен җиһазлар сатып алуга. Данное средство оно должно быть в индивидуальной программе. Әлеге җиһаз баланы терлекләндерүнең индивидуаль программасында исәпләнергә тиеш. Шул чакта әти-әни әлеге җиһазны сатып ала. Соңыннан түләү кәгазен пенсия фондына тапшыра. Ә без ана капиталыннан алып бу сумманы каплыйбыз. Моннан тыш канун буенча сертификатны әни кешенең булачак пенсиясенә тотарга була. Ана капиталы программасы 2021 елга хәтлек узайтыла. Бу ел аның күләме 453 мең сумны тәшкил итсә, инде 20 елда сертификат 470 мең сум булачак. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Милли мәктәп, университет һәм глобальләшүгә каршы көрәш бүген татар язучылары милләтнең үсеш стратегиясенә үз тәкъдимнәрен җиткерде. Иҗат әһелләре Бөтендөнья татар конгрессы әзерләгән стратегия эскизына үз фикерләрен әйтеп, җитешсез якларын да күрсәтте. Татарның үсеш документына нәрсә өстәргә кирәк? Айзат Шаймарданов. Әгәр дә без глобализациягә каршы торырга өйрәнмәсәк, татар язучылары гадәттәгечә ярсуда хищән дә иде, ләкин очрашуга әзерләнеп килгәннәр. Ни дисәң дә татарның үсеше турында сүз бара. Язучы Ринат Харис тәкъдимнәрен берничә биткә язган. Хәтта татар министрлар, татар галимнәр, төзелеш җитәкчеләре, район, шәһәр башлыклары да рәтләп татарча сөйләшә белмиләр. Менә безнең проблема шуннан.
Balık baştan şirin. Татарның стратегиясы 2020 елдан алып 2050 елга кадәр исәпләнгән. Әлегә ул эскиз гына. Монда татарның авыл һәм шәһәр шартларында үсеше мәгарифе, мәдәниятен үстерү юллары күрсәтелгән. Татар язучылары бүгенгә анализ җитмәде. Без йортның нигезен төземичә, аның түбәсен төзергә ашкынабыз. Бүгенге көндә без бер гимназиядә мактана алмыйбыз. Кайсына татар мәктәбе дип саналган, кайсына мәктәпкә барсаң да, анда татар теле укыту бөтенләй кимегән. Бүгенге проблемадан чыгу юлы милли мәгарифне торгызу диялар. Чөнки мәктәпләр булмаса, язучыларның да кирәге юк. Шуннан да теге милли университетны бер ачырбыз инде күрәсең. Ләкин аны КФУ составында ачсак, аны без бетерәбез. Чөнки анда хәзер институт филологияда, анда шун мәгънәсендә татарча белгән, татар милли җанлы кешеләр тыштан гына бар, ләкин йөрәкләре белән, бәгырьләре белән әрнеп торган кешеләр юк. Biz 90-cı yıllarda tuğan balalardan büyük güçlü galimler terbiyeleyen idik, iş tapmışı bar suygaldı. Mene onlardan nişik tabarga, tortarga hem yona vuzga kitirge. Rese içinde yaşayız. Devlet içinde bizden respublikamız. Onların öz zakonları var. Onlar kubusrakta bizden sırap durmaylar. Bizim fikirleri bizden sırap durmaylar. Mene şu tendensiyeni bizge açıklarga gerek. Mene til meselesinde biz tip başına oturduk. Kim işlerge değiştirmeyeni bilmeyim. Ol elbette zor grup bulurga değiş. Türlü ülkelerden. Milli Şura reisi yazучыларның һәр тәкъдимен тыңлады. 1920 елда 86% халык авылларда яшәгән булса, бүгенге көндә 76% халык яшәй район үзәкләрендә һәм шәһәрләрдә. Һәрберсендә карарга тиешеп кая без барабыз. Мондый очрашулар хәзерге эш булачак бер ай дәвамында Татар конгрессы вәкилләре районнар буенча халык белән очрашачак. Аннан төбәкләргә дә чыгарга уйлыйлар. Файза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Безгә ашкынып киләләр, кабат әйләнеп кайталар. Бу хакта бүген республиканың туризм буенча дәүләт комитеты коллегиясендә әйтелде. 2018дә кунакларның саны артып китүдә әлбәттә футбол буенча дөнья чемпионатының өлеше зур. Казаннан турыдан-туры Катар, Тбилиси, Тегеран, Берлинга самолетлар оча башлауда юлны ачкан. Ә бер ел элек куелган бурычлар үтәлгәнме? Коллегиядән Фәйрүзә Мәҗитова. Рус татар көрәшен һәммәсенең үзенчәлеген бер авылга барып өйрәнеп була. Узган ел 3600 чит ил кунагы Лаешның Атабай авылында этник туризм белән танышкан. Бу тәва кушлары Биектауның Яуширмә авылыннан. Монда килүчеләр түбәтәй чигү, минник бәйләп, сыер да савып карый ала. Минем үземнең хуҗалыкка 6-7 мең шекелә елны. Моны менә бу соңгы елда 20 меңнән артык. Татарстан быел туристлардан шаулап торды. 3,4 миллион кеше килгән. Узган ел белән чагыштырганда 300 меңгә күп. Алар бездә 28 миллиард сум акча тоткан. Бу 7 миллиардка артык. Белгечләр Татарстанга кунак булып килүчеләрнең портретін төзегән. Ул 24-тән 34 яшькәчә булган кияүдәге хатын-кызлар. Аларның айлык кырымы 45 меңнән артык. Алар Казанга 2-3 көнгә балаларсыз ял итәргә дип килә. Шулай да акчаны күбрәк ир-ат туздыра. Туризм буенча дәүләт комитеты бюджетлы тур булдырган. Әйтик, яшьләр 5990 сумга Татарстанда 3 көн яшәп күреп китә ала. Бу яшьләр өчен ял туры. Монда аквапарк, төнге клублар, бар, хоппингларга сәфәр керә. Төрле яшьтәге туристларны җәлеп итү юлларын табу. Узган елгы коллегиядә комитет алдына куелган бурычларның берсе шушы. Хезмәт күрсәтү өлкәсендә белгечләрнең осталыгын арттыру да кирәк иде. Былтыр Татарстаннан 150 кеше, бу туристлык оешмалары хезмәткәрләре, ресторан, кунакханә вәкилләре, экскурсоводлар индустрия туризмы юнәлеше буенча белемен арттырды. Кош ясыйм дип күз чыгарырга да ярамый, диде парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин. Хәләл азык-төлек белән нәкъ шулай килеп чыкты. У татар, говорит, и рыба пойманная в Волге халяльная, и виноград, который вырос на Кавказе, привезли, им продают халяльное. Все у них халяльное. Электик бит аның белән. Халяльное, бисмилланы әйтеп, әзерләгән ризык булсын иде. Кунакханәләрдә бәяләрне төшерү, эчке туризмны активлаштыру, су юлы маршрутларын булдыру, туризм белән бергә инвестицияне үстерү. Бу комитетка куелган бурычлар. Туристларның 81% Татарстанга кабат килергә әзер, ә 27% әйләнеп кайткан инде. Фәйрүзә Мәҗитова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Ой тотылган көндә бөтен дөнья бүген иртән 2019 елда беренче тапкыр ой тотылганны күзәтте. Планетабызның иярчене җиргә мөмкин кадәр якын килде һәм кызгылт төскә керде. Бу күренешне Россиянең һәм дөньяның төрле илләрендә дә күзәтеп була иде. Кызганычка казанлылар бу тамашадан мәхрүм калды, чөнки иртән башкалада көчле кар яуды. Яңадан ай 2021 елда гына тотылачак диләр.
Әлеге сағатка шундый яңалыклар иде, кыска вакытлы рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезне сау булашам, исән мин яшәгез. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда спорт яңалыклары, студияда Алмаз Гафиятов. Баш тренер Булит башкара спортчылар гитарада уйный, хатын-кызлар уен белән җитәкчелек итә. Йолдызлар очрашуы белән Татарстанда хоккей атналыгы тәмамланды. Түбән Кама һәм Әлмәт эстафетасын кабул итеп, спорт бәйрәме республика башкаласына күчте. Мастер-шоу, дивизионнар каршылыгы һәм барлык континент бәйрәме Татнефть-Арена сарайында. 2 көн дәвамында көч сынашканнан соң төп җиңүне Чернышов дивизионы яулады. Ләкин мондый төр бәйрәмнәрдә нәтиҗә гадәттә 2нче урынга күчә. Йолдызлар уйнында барлык тамашачыларны Акбарсның баш тренеры Зинугла Билилидинов гаҗәпләндерде. Уен уртасында остаз бузга үзе чыгып штраф бәрүен башкара. Моңа кадәр хоккей тарихында андый хәл булмаган. Алтын Билбау һәм 100 000 сумлык премия Мариэл Республикасына ел тота. Манзара музыка һәм спорт бәйгесендә Муса Галләмов җиңүче дип танылды. Сабантуй һәм дөнья чемпионатлары җиңүчеләре Казан циркы бинасына җыелган иде. 28 көрәшче арасындагы бәйгедә катнашучыларны жирәбә буенча бүлделәр. Нәтиҗәдә узган елгы чемпион Раил Нургалиев ярым финалда Радик Салаховка торырга мәҗбүр булды. Ә финал ярышында Муса Галләмов тамашачыларны систа җиңү белән сөендерә. Танылган батыр көрәшчеләребез, монда районыбызның, шәһәребезнең батырлары килде. Инде тагы да кызыграк, кискенрәк булсын өчен көрәш Казакстан, Үзбекстан, Таҗикстан, бүтән илләрдән, бүтән регионнарның батырларын чакырдык. Беренчедән бу безнең көрәш милли спорт төребез булган татар көрәшен дөньяга таныту. Икенчедән инде моны тамашачыга танылдыру. Джордан Ларсон яна Казанда Америка волейболчысын Дон залы исемлегенә кертеләр. Тантаналы чара бүген волейбол музеенда узды. Ларсон безнең команда составында 4 тапкыр Россия чемпионнар лигасы һәм клублар арасында дөнья чемпионатын уткан иде. Динамо Казан клубында һөҗүмче 5 сезон чыгыш ясады. Иртәгә волейбол үзәгендә Динамо һәм Төркиянең Экзичибашы командалары арасындагы очрашу алдыннан Джордан Ларсон футболкасы арена түбәсе астына күтәреләчәк. Әлегә без әзерләгән спорт яңалыклары шулар иде. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәсе. Искиткеч тәмле хәләл ризыклар, гаҗәеп матур бизәлгән заллар, милли аш, никах, юбилей уздырыр өчен Тантана мәҗлесханәсе бик уңайлы урын. Казан шәһәре Декабристлар урамы, 8нче йорт. Телефон 297 11 11. Тантана Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Данил Мастер компаниясе. Тиз арада арзан бәягә шкаф күпе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Восстание урамы 23нче йорт, телефон 267 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта кар явачак. Температура 10 градус. Республикабызның кайбер районнарында кар бураны көтелә. Төнлә һәм иртән көчле җил. Аязганда температура 19 градусны тәшкил итә. Төньяк чыгышта температура 10 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида төнлә явым-төшеннәрсез, ә менә көндез кар явачак. Чәршәмбе көнне аязучан болытлы һава, урыны белән бераз кар явачак, юлда бозлауклар көтелә. Мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә 8 градуска кадәр суык, аязганда температура 14 градуска кадәр җитә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшеннәр көтелә. Температура 10 градуска кадәр. Әгәр дә гыйнвар аенда кар бураны күп булса, июль аенда яңгырлар күп булыр диелгән халык сынамышларында. Иң мөһиме күңел кояшы сүнмәсен иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.
Артрит, артроз, грыжа, операция. Стоп! Никаких крайних мер. При любых заболеваниях позвоночника или суставов сразу же обращайтесь к специалистам клиники «Доктор Ост». Здесь лечат самые сложные заболевания опорно-двигательного аппарата без боли и операций. За ваше здоровье отвечает команда высококлассных врачей, новейшее оборудование и комплексный подход в лечении. Приходите к нам. Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни – это просто. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары сезгә тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 14 градуска кадәр, көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы трекөмеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының игъанчысы семейная копилка кулланучы кооперативы. Вакыт бара, керемегез арта. Сезне Казан шәһәре Чистопольский 5-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Телефон 239 17 36. Семейной копилкой сбываются самые заветные мечты. Только в январе потребительский кооператив «Семейная копилка» дарит пайщикам сертификаты на отдых в санатории. Программа «Тариф новогодний» 18% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.